Казан кайный 6 ай, кунак көтә 7 ай. Сәлам дуслар, ТМТV телеканалында тәмле көрәш тапшыруы. Без инде сезне 7 ай дәвамында көттермибез, көттерәбез нибары 7 көн һәм 7 көннән кабаттан сезнең телекраннарыгызда балкып пәйда булабыз. Тәмле көрәшебезне башлыйбыз. Инде беренче чиратта барысында юмор һәм күлке көне белән котларга рөхсәт итегез. Язның 2нче ае башланды. 1 апрель көне бүген һәм инде күңелле тапшыру эшләре өчен дип. Без бик күңелле кешеләр чакырдык, күңелле шәхесләр дип әйтер идем мин. Камал театры вәкилләре, инде әгәр дә төгәлрәк булсак, Галиәскәр Камал театры актрисасы, Татарстанның атказанган артисты, бик кызыклы рольләр башкаручы, тетрәндергеч рольләрдә, һәм инде бик эпатажлы рольләрдә уйнаучы Миләүшә Шәйхетдинова. Миләүшә, хәерле көннәр. Һәм синең көндәшең бүген булачак. Шулай ук синең коллега дип әйтсәк тә ала, чөнки бер бинада эшлисез. Һәр хәлдә бергә рольләр уйнамасагыз да. Син уйныйсың, ул тәнкыйтьле күбрәк, шулаймы? Тәнкыйть утына тотучы кеше. Димәк, Миләүшә, синең көндәшең бүген Галиәскәр Камал театрында әдәби бүлек җитәкчесе, тәнкыйтьче Нияз Игъламов. Нияз, сәлам. Сәлам, рәхмәт. Хәерле көннәр. Я, сезне күрүебезгә шатбыз. Безгә Камал театрынан килсәләр инде. Шундый кызыклы тапшырулар, һәм инде кызыклы рецептлар алып киләр әле алар. Әгәр рецептларына тукталганчы башта бүләкләргә тукталыйк әле. Алып килгәнсездер ич. Алып килдек. Бардыр ич. Әйе, мин үзем, мәсәлән, иң яраткан ризыгым минем чәй. Мин чәй. Чәй кайнатып алып килдеңме? Чәй яратам. Самовар бүләк итә хәзер. Чәй янында мин яратам. Заварка. Әйе, бусы чәй, берсе яшел чәй, берсе кара чәй. О, әзерләнеп килгән. Күрсәтик әле. Чәй янында әлбәттә инде булырга тиеш варенье, хуш исле. Әлбәттә, менә. Бусы җир җиләге. Вареньесын бик яратабыз. Нижний Усланда җыелган җир җиләге безнең. Так. Бакча янында бусы бакчада үсә торган җиләк инде, бусы Виктория җиләге. Менә мин аны морозильникта гына саклыйм. Бүләк. Әле сап-салкын. Әле сап-салкын. Менә шундый яз көннәре рәхәтләнеп, җәйләрне искә алып, кыш көннәре, яз көннәре чәй эчә торган менә. Бергәләшеп чәй Бүген чәй эчәбез. Алла берсе тапшыру ахырда, исә тапшыру тәмамлаганнан соң. Я, Нияз, син ниләр кайнатып алып килдең? Мин бер нәрсә дә алып килмәдем, ләкин сине чакырам иртәгә театрга. Шундый эксклюзив бүләк, яшь йөрәкләр спектакленә һәм иң затлы урыннарга. Пригласительный. Чакыру билеты. Минем кайда бар 10 кешелек. Барып килсәм жарыймы? Мин уйдым. 8 торып карачак. Булды. Сөйләштек, 2 апрель иртәгә мен димәк Камал театрына барачакмын. Килегез сезгә. Безгә кирәк түгел бүген. Әйе. Димәк, 1 апрель көне бит. Әйе, бүген уйла. Ышанырга булат сезгә инәчәк. Бардымы, юкмы, булып чыктымы? Чакырулар белән. Йо, сез минем Инстаграмга карагыз, яме, мин анда барып анда урнаштырачакмын. Ялган булдымы, дөрес булдымы? Димәк, тапшырыбызны башлыйбыз, кунакларыбыз килде, игътибар экранга. Ян, дусларым, актерларым, тәнкыйтьчеләрем, башлыйк инде без бүгенге тапшырыбызны. Тапшыру шарты буенча сез бирелгән әлеге ризыклардан, менә бу ингредиентлардан дип әйтик инде без. Һәр хәлдә бүген табын турында күреп торасыз, бик матур җәелеп яткан тавык, сиңа бер тавык, яшелчәләре бар, җимешләре бар, хәтта ананаслар да күрәм әле мин. Менә шул ризыклардан сездер әзерләргә кирәк. Берәр кайнар ризык һәм берәр төрле салат инде. Мин кем әйтә иң беренчедә, кем менә кайсы? Мин 2 кайнар ризык. 2 кайнар, силәсенә. Нинди кыскача гына, нәрсә әзерләп? Берсе тыкмашлы аш, беренче. Һәм вок. Һәм вокны без аннары менә шушы лавашка тыгабыз. Вок бу Кытай ризыгы, Корея, ну шул яклар. Шул яклар инде, Китай, Азия, Малайзия, Таиланд. Шул илләрдә инде ул. Салат? Салат булмый. Салат була вок. Вокта, вок эчендә салат. Әйе, чөнки алар бөтен нәрсәне кыздыралар, мин дә кыярны кыздырып карыйм әле. Нияз, әле бездә вокны бер тапкырда әзерләгәннәр юк. Син беренче эксклюзив. Миләүшә. Булардан хәзер карыйм да. Без тавыкка фаршированный тавык, әгәр дә ананаслар белән тавык. Тутырган тавык була. Тутырган тавык була инде безнеңчә, әмма татарларда бит инде күбрәк каймак, йомырка белән тутыралар инде, аны тегәләр. Ә без менә ананас булгач, ананас белән шундый, ананас белән тутырабыз. Һәм шулай ук лаваш булгач, лаваштан үләннәр белән шундый менә мин салат, лаваш эчендәге салат була инде. Рулет мыйды ул нәрсә була? Терәсме? Терәм мин аны рулетны да, аннарысын
соус ясыйм, сарымсак белән соус, шул Үзенә салатны. күрә бер кабымлык кебек тә ул. Аны кисәсең сен аннан соң? Әйе, кисәсең. Ярар, бу барлык процессында без инде үзебез күрербез дип ышанып калабыз киләсе минутларда. Мин сезгә уңышлар телим. Инде әйтергә дә онытканмын, тапшырыбызның ахырында әлеге ризыкларыгыз әзер булганнан соң бер Ашсу өлкәсендәге бер белгеч, тәнкыйтьче, ул син иде ярар. Сезнең ризыкларны карап инде үзенең Ресторан тәнкыйтьчесе. ресторан. Ашсу өлкәсендәге дик. Сезнең ризыкларны карап, монсы шулай, монсы булай дип үзенең фикерен әйтеп, бәлкем беренче, икенче урыннарда билгеләр әле. Кем белә бит. Шуңа тырышып, җиңсезланып әзерләргә кирәк. Әйдәгез, 1-2 эш киттек. Дусларым, безнең әйтергә кирәктер алдан ук менә тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Менә бу әлеге шәп табаларны да дөресрәк кәч төрләрендә. Әле аның шәп табалары да бар, менә монда күрсәтим әле. Бәлкем кирәге чыгар. Менә бу табаларны да безгә ышанып тапшыра. Безнең кунакларыбыз, ягъни сез пешерсен өчен, Табала кирәк. тәмле булсын Мин өчен. нидә аларны кулланам? Кирәк буламы? Миндә Менә, кулланам. Бу авыкта ничек пешерәмсең мин? Менә бит, менә Миндә бит. дә кулланам ул табалар Менә. белән, кастрюльләре белән дә. Шулаймы? Әйе. Кайлардан белгәнбез икән. Кукмара Сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә, Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез интернет кибет ашыда алырга мөмкинсез. Рәхмәт Кукмарага, Кукмара металл савыт-саба заводына. Инде без тапшырыбызны тавыкларны эшкәртүдән башладык. Күренеп тора. Бу кара син менә кыяфәтең белән гомумән ашсу бүлмәсендә эшләгән кешегә охшап торасың. Әйе, минем иң яраткан шөгылем шул бит. Шын. Шуны пешерәсеңме өзең? Пешерәм үзем, әйе. Көн сайын. Шулай менә. Атын пешермим үзем. Күрдеңме нәрсә дигән була? Ышанасыңмы? Милюша. Бүген 1 апрель. Не верю. Бүген Бүген 1 1 апрель менә килгән эксперт бәя бирсен. Әйе. Ахырда. Ярар, иң беренче без сезнең театр турында сөйләшәксез бит никегездә. Валескар Камал театрыннан булгач әле зурлап, шоулап узды. Тантана елда үткәрә торган әлеге фестиваль, Бәйрәм. конкурс, бәйрәм, конкурс бит инде, ул бәйге ул. Бәйге дип әйтәбез. Без инде сезне шул вакыйга белән котлыйбыз. Син үзең дә 2 тапкыр әлеге тантанада җиңүче булган кеше буларак. Әйе. Мин 8 тапкыр жюридә утырдым. 8 тапкыр жюридә һәм оештыручыларның берседер дә син дип уйлыйм мин. Нәкъ шулай. Без Радик Шулай. Бариев белән, Радик Бариев, минем курсташым. Миләүшә курсташы белән без беренче булып бардык. Элекеге культура министрысына, Мәдәният министрына, Зиләр Химияновага һәм шундый тәкъдим керттек. Менә әйдәгез, шундый актерлар өчен, артистлар өчен шундый матур бәйге оештырыйк әле. Ул безне хуплады. Аннары инде килгәч, Арат Минимович ул эшне дәвам итте. Ул хәзерге ел сайын утыра безнең жюридә. Әгъза булып жюри ягъзасы. председатель жюри инде. Жюри ягъзасы гына түгел. Әле хәтта председатель. Һәм менә бик шатбыз, чөнки аның күләме дә аз түгел. Бүгенге көннәрдә дә ул бәйгенең 50 мең акча. Яхшы Акча түгел. Әлбәттә. Башка бөтен төбәкләр, башка бөтен субъектлар безгә бик көнләшеп карыйлар. Бу бит Татарстан эчендәге театрлар өчен генә шулай бит. Шулай. Монда бит күрше республикалардан килеп катнаша алмыйлар. Безнеке генә дип әйтик. Юк. Безнекеләр генә. Чөнки ул бит аны оештыра мәдәният министры ТРның министрлыгы. Нәрсә өчен ул чуашларга, башкаларга бирергә тиешди. Дөресен. Үзләре оештырсыннар. Алар оештыручы бармы безнең күрше регионнарда? Марида, Чувашта, бар. Ләкин аларның теге күләмләре азрак. Бар, ел сайын үткәрә Башкортстан ел сайын театральный Уфа дип аталаларның фестивале. Ешкарала театральный дигән фестивале бар һәм Шупашкарда ничек аталауын белмим хәзер. Минем булганым юк анда, менә нәкъ шушы чарада. Ләкин аларның да шундый нәрсәләр бар. Син менә шул башка чараларга чакырганнар бармы? Жюри буларак яисә хөрмәтле, кадерле кунак буларак барган бармы шул фаныкына Башкортстан? Кайтып кергәне юк. Кайтып кирәк. Театрда күренә бу Миләүшә. Кайтып кергәне юк. Гел чакыралар. Башкаларына карага күзәтергә тиеш. Безнекеләр үсеш юлындамы, юкмы дип, Нәкъ шулай. Бик менә кайттым гына мин Буадан. Буада узды бик матур фестиваль күптән түгел. Бу сатира театрына или драма театрына? Ул хәзер инде драма дәүләт театры дип атала. Һәм бик күп төрле милләтләр үзенең теге спектакльләрне күрсәтте, төрле милли театрлар, удмуртлар килде, марилар. Анда үзешкәннәрме профессионаллар? Юк, бу профессиональ, анда 4 академия театры катнашты, шунда шул арада без
Диләфрузга Дүркия белән һәм Диләфруз ремейк белән Башкорт академия театры, Коми академия театры һәм Калмык. Буада узды. Буада узды. Менә сиңа вәт. Шуңа күрә бу безнең өчен бик теге куанычлы хәбәр, чөнки менә Буа халкы бик яратып карады. Төрле спектакльләрне, комедияларны гына түгел, җитди спектакльләрне бик яратып. Берничә көн баргандыр инде? 12 көн эчендә. Субханалла, машалла диләрсең. Менә Яра. шулай, аннары май айында мин Алабирса барырмын Оренбургка. Рәсәйникләрен күзәтеп барасыңмы? Рәсәй күләмендә Yok Мәскәүгә, Питерга. Әлбәттә. Анда ниндирәк теге тенденция, тренд ниндирәк, Чөнки, алтын маскалар. Мин беренче тапкыр катнаштым эксперты советта, Масканың эксперт советында. Һәм сайладым менә шушы номинантларны. Хезмәттәшләр белән бергә без сайладык. Так что Нинди кешеләр белән без басып торабыз, а? Иә. Шулай бит. Рәхмәт Нияз, син әйдә бүлдермәйм әлегә, Илюша. Иә. Күп эләгәме менә бу тәнкыйтьчедән сезгә? Сезгә һәр хәлдә менә Камал театры артистларына, актерларына үзе барында әйтә аласың. Тәнкыйтьче бит инде аның эше шул тәнкыйтьләүдә. Безнең менә худсовет бар. Театрда худсоветта без бергә утырабыз, аралашабыз. Безнең менә шундый аралашып спектакльләр караганнан соң. Юк, менә спектакль булды, алайса кызык безгә аның формасы менә спектакль булды. Алар карадылар, башта бит нәрсә чыгарганчы бөтен кеше худсовет караган, яшьләр бит. Әйе. Карадылар, менә бетте. Нәрсә эшләр шунда? Әйтәләрме, так, син конкретно менә син. Әйе, һәрбер кешене ничек не доиграл, монда переиграл дип әйтсә. Худсоветта әйтәләр тәнкыйть кына сүзе түгел, худсоветта киңәшләр бирәләр. Ничек үзгәртеп була, чөнки ул безнең театрның худсоветы, и без бергә аралашып киңәшләшәбез. Шуңа күрә ул бит Монда теге негатив яңгына түгел, кирсенчә негатив түгел, үсеш өчен. Артистлар да кабул итәме, бармы тегәр үпкәләп? Юк, мен бит инде беләм, ниясе мин өйрәтәсез, сез кемдә, мин кем? Алай булырга тиеш түгел, инде юк. әйтеп карасыннар. Син үзең уйларга тиеш, ничек бу очракта менә ничек чыгарга кирәк, бу тәнкыйтьне ничек кабул итәсең? Юк, ансы шулай, ул бит мәсәлән актерлыкка бит укымаган мәсәлән. Ләкин ул тәнкыйтьче булырга укыган. Тәнкыйтьче булырга укыган, әйме? Яхшы. Сездә сарымсак. Сарымсак сатырга нибер бармы дип мәзгә. Бездә бар ул бөтен нәрсә. Әйдә мин үзем сатам. Ни белән? Менә бар. Бычак белән генәме? Бычак белән булай. Юк, чынлап та тәнкыйтьче ул бит инде актер булырга тиеш түгел дип уйлыйм мин, актер, тәнкыйтьче аңа махсус укырга өйрәнергә тиеш. Ничек менә тәнкыйтьче? Кем ул вообще тәнкыйтьче менә сөрсен килә менә? Тәнкыйтьче ничек булырга менә бездә тәнкыйтьче ничек булырга? Менә мин профессиональ башта сетеп карады. тәнкыйтьче дөресрәге әйтәләр ничек? Артист була алмаган кеше тәнкыйтьче була. Сез шулай киләсез инде, менә яздан диге. Үзе күрмәгәндә генә башлады. Олмаган. Шуңа күрә юк, мин Алар аны сүзне ярата микәнсең? юктыр инде. Алар бит безнең турында. Ачлы турында сез сөйлиләр икән. Белмим ансы. Алар статьялар, алар бит күп китаплар, аларның эшләре шулай бик күп фестивальләр оештыру. Бездә төрле фестивальләр була. Шуңа күрә алар зуртан башка республикалардан, шәһәрләрдән тәнкыйтьчеләр, илләрдән тәнкыйтьчеләр алып киләләр. Безгә уку оештыралар. Мәсәлән, бездә була үсеш өчен бит инде димәк шулай өлеш зур өлеш кертәләр. Яңа пьесалар белән безне таныштыралар. Яңа менә үзгәрешләр, алымнар белән таныштыралар. Алар шуңа күрә гел безне дә этәрәләр яңалыкка. Прогресска дип үсеш юлында. Димәк, сез монда безнең кадерле тамашачыларыбыз сездә теге дөрес аңлагыз. Тәнкыйтьче булгач, гел бездә ничәптер шундай уй, тәнкыйтьче ул гел теге сүгә һәр вакыт тискәре тискәре яла. Юк. Аның әле менә сез белмәгән якларда күп икән. Син бик менә шунаптан шол бик изешсең әле. Ветеринарный институт бетергән кеше. Тамамлаган. Тамамлаган? Тамамлау хәтта. Белгечлеген син дипломың да бар. Шуңа күрә. Алайса әйтәм бу тавыкны бик тиз эшкәртә гадәттә безгә килгән җегетләр тегәле байтыр. Берсе бу хәммән әйткән. Ama ben tavuk eti yaratmayayım. Үзең тауык ете yaratmayayım. Sıyırdan da iyi. At eti. Sarık indi elbette yaratan etim. Ярар. Менә безнең шумлык та бар. Тәнкыйтьче син дә инде үзеңнең фикереңне әйт, менә тәнкыйтьче театрда. Һәр театрда ул штатта буламы, ул булырга тиешме? Юк, мин бит тәнкыйтьче буларак эшләмим театрда. Беләм мин. Мин просто үземнең теге белемен кулланам, әгәр мәсәлән худсовет җыелганда, я без Фәрит Равкач белән, Илгиз Газинурыч белән сөйләшкәндә, башка Геннадьевчлар белән. Алар синең киңәш сорап килерме спектакль менә? Киңәш дип без фикер алышабыз. Монда кемгә нәрсә бирә, чөнки
Алар да миңа бик күп аңлаталар, чөнки алар практиклар. Без һәр хәлдә юк, без бераз читтә карыйбыз театрга, барыбер театрда эшләсәк тә. Мин бит нәкъ теге куелышында, репетициядә катнашмыйм. Спектакль репетиция вакытында туа, ул инде билгеле. Һәм кай вакыт менә мәсәлән, күптән түгел Фәрит Рафкатович мине чакырды күрсәтергә үзенең теге яңа премьераны. Пьеса, Һәм тиздән булачак аның премьерасы 7-8 апрельнең 7-сендә. Шуңа да билетлар юк булса, Нияз? Юк, хәзер юк инде, бетте. Только майда гына булса. 2 апрельдә гына барасы була инде. 2 апрельдә генә, шулай, ну, бер приставнушка керттермен. Ярар. Урындыкка. Ярар. Я басып тасам да ярар, риза. Бездә шулай инде. Чакырды, үз фикерен теге тыңлаттырды. Мен әйттем, үз кайбер теге фикерләрне гомумән миңа ошады. Шуңа күрә андый теге тапмадым. Ул безнең өчен бик яңа формада куелган спектакль, ток-шоу рәвешендә бара ул. Ул пьеса. Илдар Юзеф аны язды 89 елда. Нәкъ шушы вакытта, хәтерләсәгез, телемостлар, бик телекүперләр, бик Америка белән Фил Донахью белән Владимир Познер бик модага кергән. Һәм ошол ысулдан ул тоже ниндер теге фантазияга бирелеп, менә Америка татарлары, Казан татарлары арасында шундый телекүпер бара. Мине хәтта анда катнашучы берничә актриса белән Венера Шакир белән Люция Хамитова. Алар безгә килеп пешереп киткәннәр һәм шундый спектакль булачак дип инде әйткәннәр иде. Ну гафу итегез, салайса. Юк. Юк, эшем шул. Син карады, Нияз. Менә Камал театрына гына үзеңдекеләр, бәлкем син үзеңдекеләргә бераз йомшаграк карыйсыңдыр, әтеге читтәгеләрнекеләр күбрәк әйтмиләрме шулай? Юк, киресенчә. Чөнки бей своих, чтобы другие боялись теми. Аннан гына түгел, просто безнең бит чыгышлап та безнең белән кемне чагыштырырсың? Кем бер рәткә куя аласың син? Беркемне дә гафу итегез, все-таки без академия театры. Безнең артистлар Безнең артистлар ул милли, безнең горурлыгыбыз. Башка театрларда эшләүче артистларны мин бик яратам, ләкин режиссура халаты бездә әле көчле түгел. Кызганычка каршы әле безнең Камал театры. Камал далага шикер. Менә мен әйтәм, гомумән татар без бит 12 татар театры, дәүләт театры бар. Оренбургта да бар татар театры, дәүләт театры. Мирхәйдәр Фәйзи исемендәге Уфада бар. Алар тантанада катнашамы? Алар катнашмыйлар әлбәттә, чөнки алар бит башка төбәкләрдән. Ләкин без катнаштырабыз фестивальләрдә, без гел аралашабыз, алар гастрольләргә килә безгә, чөнки шуңа күрә без аларның хәлен бик яхшы беләбез. Вот, кайбер театрларда әлегә режиссура халаты акция әлбәттә. Ну моны аксамасы өчен нишләргә кирәк? Нинди чыгу юллары бар? Укытырга, яшьләрне тартырга күбрәк бик күп театрларда кызганычка каршы бер режиссер гына куя, яшьләрне чакырмый, башкаларны чакырмый, үзе генә куя. Әлбәттә, торгынлык чоры башлана ул театрда. Гениальный режиссер булса да. Мәсәлән, Таганканың баш режиссеры Юрий Любимов, инде атаклы режиссерлардан берсе, заманында үзе зур режиссер булса да, ел сайын берничә режиссерны чакырды. Эфросларны чакырды, Васильевларны чакырды, башкаларны. Ни өчен? Чөнки торгынлык башлана. Бер режиссер мәктәбе, ул бер мәктәбе инде. Ул төрлелек кирәк. Һәм нәрсә безне мәсәлән Камал театры артистларын заманында үстерде, чөнки берничә көчле режиссер бер вакытта эшләде. Әйтик 80-нче елларда. Празат Абый Сәнбәт, Марсель Хакимович, Фәрит башлыйдыр, Дамир Сиражиев, берничә һәм артист өчен ул һәр яңа режиссер белән эшләү, ул әлбәттә ниндидер яңалык китерә торган, аны байыта торган бер чара инде. Шулай бит, Миләүшә? Шулай. Миләүшә, ярар урынына дәшәк, без һаман сөйләшәбез. Туктап булмый сөйләшә. Нияз шундай, Нияз белән бик кызык. Ниязны тыңларга да, мин спектакльләр уйнаганнан соң да Ниязның фикерен бик менә рәхәтләнеп тыңлыйм, чөнки кайсы белән килешәмме, юкмы, ничек Нияз уйлый икән, менә гел кызыклы. Шуңа күрә мин дә бик рәхәтләнеп тыңлыйм. Я Миләүшә, ниләр тоттымы да бер мәсәксә мин алайса. Теге бер ир кайтканда теге ашыгып инде ашырга кайтып. Әле күптән дә өйләнгән булганнар, яшь хатын алган инде хәзер. Хатыны монда гаҗәпләндерә, тавык әзерләгән, китереп куйган янына бу теге Шуңа отырам, монан тертеп карый, тегеннән тертеп карый, иснәп карый. Хатын нәрсә тутырдың син бу тавык эшенә? Тутырмадым, эше буш түгел яның дип әйтә. Син нәрсә тутырдың монда иде? Юк, мин тозладым, бурычладым. Нинди менә специялар бар иде, шул специялар белән сөрттем, сарымсак сөрттем. Шуннан соң иченә менә монда сездә ананас бар иде, шул ананасларны тутырдым да и тегеп куйдым дигән. Тегеп куймадым инде, менә шундый. Тозладыңмы?
Тузладым, тузладым. Мен анда белгечтен сорый аласың, бәлки киңәш керек булса, Бушка. Форсаттан файдаланып. Һәм әлбәттә инде бу әгәрдә шундый маринадта торса, күбрәк торса, тәмлерәк була. Ләкин безнең бит вакытыбыз Күп түгел. күп түгел. Безгә озатырга да кирәк. Шуңа Озатыйк инде Миләүшә. Озатабыз. Маринадланып бетер инде ул, яме. Духовкага озатабыз. Мин бүген киләсе белгечкә әйтермен, вакыт күп түгел, маринадта озак тотырга кирәк иде дип, яме. Барысын да аңлатырмын, аңларга тиеш бик. Аңларга тиеш дип уйлыйм. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Иң тәмле ризык, бисмилла әйтеп пешергән ризык тәмле була. Айлардан беләсең, ә? Мин үзем гел Төркиядә яки менә шундый шәрык илләрендә булганда гел ни өчен миңа шулай ошый дим. Әби әйтә иде, бисмилласыз ризык тәмле булмый, менә бисмилла әйткән ризык гел тәмле була дип. Менә шуңа икән. Менә бүген тикшерерсең. Ышанабыз инде. Минем бисмилласыз ризыгым. Бу әйтер бит әле бик көчле булды бу дип. Бик кыю фикер булды бу, яхшы. Инде без әйтик, безгә тәмәч барак сирмәле. Безнең ашсы бүлмәсе ошымысын сезгә? Ошый. Нравится Матурмы? Матур. Әлегә аш бүлмәсе белән безне центр мебелики бите тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты да кулай бәягә. Журналистлар урамы 56-нчы йортта урнашкан. Центр мебеленә килегез, барыгыз, үзегезгә ошаган аш бүлмәсе алып кайтыгыз. Ансы булды бер. Икенчедән менә шундый матур эшләмәләр бар. Миләүшә менә кара. Хатын-кызларга без аны гадәттә әйтәбез инде. Андый вставкалар дип әйтәбез бит әле. Буларны аерым компания килеп урнаштырды. Аның исеме Indigo. Indigo компаниясе оригиналь фартуклар һәм дә элмә такталар ясый. Аш бүлмәсенә һәр вакыт керәсе килеп торсын өчен, шу аппетитны уятсын өчен менә бу аш бүлмәсе. Indigo компаниясына барыгыз, аларга мөрәҗәгать итегез. Я. Минем әнинең яраткан төсе. Кызылмы? Безнең әнинең кухнясы да шундый кызыл. Кызыл. Шуңа тырыштык инде без. Юк, менә күрәсез, бөтен нәрсә кызылдан бүген. Сез дуслар, әлегә берничә минут дәвамында тәмле көрәштә реклама карагыз. Белән спектакль бара. Текст өйрәнелгән буларга тиеш бит, анда бит сүздән сүзгә. Менә оныттым инде, ишисән. Бисерек пожарник чыкты сәхнәгә. Спектакль вакытында. Һәм дуслар инде кемнәр күреп өлгермәде, безнең ананаслы тукма чашы ашыйсы бар икән әле бүген. Яхшымды, димәк, безнең бер тавык озатылды. Пишкә дип әйтәбез инде, мишкә. Икенчесе монда яртысы кастрюльдә пешә һәм яртысы вок дигән ризык әзерләнә. Вокка ошаган бер ризык. Нияз Игламов тарафыннан инде Миләүшә Шәйхетдинова безгә бүген бик кызыклы рулет әзерләп килгән иде. Тутырылган тавыгы шәх хәзер вакыт кемешә пиштә. Я. Кай өлештә тукталып калдык без сезнең белән без. Хәзер без бик кызыклы элемент истибез безнең ашка. Ул элемент та булса, безнең бөтен тамашачы китәмендә традицион тукмачлы аш. Юк, булай булмый. Ул минем теге шарык стилендә. Нәрсә эшли ул? Яшә белешеме? Ул бит белгеч дигән үзе. Ул бит тәнкыйтьче. Менә Үзеңне тәнкыйтьле идәннәр. ничек булды ул? Син алай эшләп караганың бармы соң? Юк, әлбәттә. Юкмы? Юк. Миңа калса театр кешеләренә импровизация хас. Шуңа күрә ул сәнгать. Импровизация хас. Аяр аралайса сорыблырак ямыр. Белән спектакль бара. Текст өйрәнелгән буларга тиеш бит, анда бит сүздән сүзгә. Менә оныттым инде, ишисән. Тамашачы килгән. Администрациядән килгәннәр. Дәүләт думасыннан килгәннәр. Президент администрациясеннан шулай бар, менә онытылган ишеге кирәк. Текст. Әлбәттә син әгәр дә менә текст онытыла, аннары бар шундый бер ышкына диләр, көлү. Сәхнәдә ышкынасың. Менә ниндидер бер ялгыш сүз әйтеп, менә мәсәлән син бу сүзне әйтергә тиеш, ә син икенче сүзне ялгыш әйтәсең дә. И бөтен кеше сиңа карап, аптырап ышкына шул сүзеңнән. Монда булышчылар инде. Сәхнәдә булышчылар. Уйнаучылар. Мәсәлән, сәхнәдә карават ватыла. Безнең менә Гөлчәчәк Мәхәббәт ФМдә гел ятырга тиеш, йоклый ул анда. Караваты ватылды, ул торып кире баса алмый. Без аны йөртергә тиеш. Без дә ышкындык. И шул вакытта халык та ышкынды безнең ышкынганны күреп. Менә ул халык шулай кирәктер дип уйлады инде. Халык шулай кирәктер дип уйлады, ләкин менә бер-береңне ничек аннары җыелырга кирәк. Яки шул сүзгә шушы сүз табып әйтәсең инде. Кире текстка әйләнеп кайтырга кирәк. Кире текстка әйләнеп кайтырга кирәк. Теге ышкына баласы, димәк, кырыйга китеп аласыз да, беразына юлдан тайпылып.
Оп, анасын кире маршрутыгызга кайтып керәсез. Кире кайтып керәбез. Но ул бик рәхәт ниндидер шунардан ничек чыгу юлын табу, менә шунысы иң рәхәте. Табалмаган очраклар булгаладымы? Юк, ул бит инде син артист кеше, синең партнерларың бар, сиңа ярдәм итәләр. Ләкин менә булган ди шундый спектакльләр ышкынып пәрдәләрне, но менә мин Мәскәү Ябырга мәҗбүр булучылар. Мәҗбүр булучылар. Чөнки бөтенесе сәхнәдә сөйли алмый, бөтенесе ышкына. Театр тарихында. Без мәсәлән Илтизар белән Ышкынып алган ихти. дипломный спектакльдә Марсель Хакимов Салимжанов караганда, ну сәхнәдә 1 минут ул бик күп. 1 минут, икебез дә бер сүз әйтмичә, шулай өстәлгә ятып көлгәнебезне хәтерлим. Марсель абый безгә бер сүз әйтмәй, халык белән дипломный спектакль уйнаганда. Җилкәнсезләр спектакле, бер-беребезгә карадык та, и Менә сиңа вәт. мин аның сакалын күреп, мин аны беренче мәртәбә ул гримсыз уйный идегел, беренче мәртәбә гримын күрдем дә сакалын күреп, ышкындым. Ул кемне уйнады? Хәтерләмим. Ул анда шундый теге чакыра инде революционер ни. Хәзер Илнур уйный торган рольне. Сахибарей. Әйе. Менә мин уйнадым, мин кылак аркалар кигән идем, яңа кылак. Илтизар минем кылак аркамны күреп. Без бер-беребездән көлеп, ышкынып, сөйли алмыйча. Но Марсель абый безгә бернинди менә тәнкыйть сүз әйтмәгәнен хәтерлим. Шикәттә белгермәде. Юк. Шелтәләмәде. Яхшы. Ул аңлагандыр инде дип уйлыйм. Менә дуслар, кем ничек ышкына бит? Бар тегендә ышкынучылар, бар театрда ышкынучылар. Әгәр театр әхлисигә әйтәкән, ышкынып алдым дип инде сәхнәдә дөрес аңларга кирәк. Я ышкыну белән аңлашылды. Импровизация. Тәнкыйтьче күзлегеннән ничек карыйсыз бу импровизациягә? Бик яхшы карыйм. Ул бик җиңел әйбер түгел. Киресенчә аны бик тәҗрибәле артистлар гына эшли ала. Башкара ала. Чөнки әйтик, кай вакытта менә шу ышкыну, Миләшә сөйләгән ышкынулар, алар даже тәҗрибәле артистларның уенында күренә. Ә синең күргән бармы ди биргән таплаган бармы? Бик күп. Ышкынганнарын күргән. Менә бер театрда, бер провинциаль театрда, урыс театрында шундый күренешкә шаһид булдым. Исерек пожарник чыкты сәхнәгә спектакль вакытында. Бер тузда инде. Зал балалары бик теге күңелсез утыралар, карыйлар нәрсә шунда театрны яратмыйча. Моны күреп, дип, всё, бик җитди әсәр бар анда сәхнәдә. Нәрсәдер теге романтик рухында. Ләкин ахырга кадәр балалар бик теге кызыгып, Бик кызык көлеп караганнар, каясы пожарник булганнар, бу пожарниктан әлбәттә куганнар эштән, ләкин ул ялгыш чыкты. Анда бит тамашачы беләме, юкмы, кулис артыннан 2 карман бар. Шу карманнан чыгып, буталып була кай вакыт. Һәм ул нигәдер теге кыскарак юлын эзләп, сәхнәдән сәхнә калды. Ну, бу спектакльгә җан керткән иде, үзе дә белмичә. Да. Үзе дә аңламыйча, үзе дә абайламыйча. Кызыксыз спектакль иде ул. Иң ошаган эпизод шул иде. Мин хәтерлим, менә искә төште хәзер. Сәхнәгә берәк шушы техник хезмәткәрне чыкканы булдымы соң Миләүшә? Була. Ул репетиция вакытында күбрәк була, андый вакытта. Ләкин шул вакытта да бик көлкеле була, син аны тырышасың, шул спектакльдә кулланырга. Менә кемнәрдер йөри дип әйтәсең инде мәсәлән. Дания апаның хәтерлим сүзен отканнан. Күк капусы ачылса дигән спектакльдә ул Шәмсия ролендә уйный, Шәмси. Ул үзенең исемен оныткан. Илдар абый анардан сорый, исемең ничек соң дип танышалар инде алар. Ул әйтә, оныттым ди. Чыннан да онытты. Халык көлә, оныткан исемен, аны егетне күреп дип. Ул чыннан да оныткан. Илдар абый анарга исемен әйтә. Бу әйтә, исемә төшердем, Шәмси дип. Менә кеше исемен талисе. Но исем, ул бит чөнки син бүген бер спектакльдә уйныйсың, иртәгә икенче исем белән. Шуңа күрә Синең ничә исем бар, санаган бар менә? Юк, мин исемнәрне гомумән бик начар истә калдырам. Шуңа күрә рольдә теге уйнаганын санаган юк менә мин. Мин шуны хәтле 20 образда булган икән, димәк, минем 20 исемем бар, үземнең Миләүшә исеменнән кала дип. Юк. Миләүшә булып уйнаганың бармы берәрсендә? Юк. Әле Миләүшә исем бирмәделәр? Юк. Ярар. Әлегә. Я. Нияз. Кыздырылган тавык китә. Юк, бу булмый. Аты утта кыздыра кирәк икән беләм. Һәм аның өчен махсус. Менә бу импровизация була инде. Менә бу импровизация. Әлбәттә. Вок булып башланган, ул вок булмый икенче төрле Мин була. гел импровизировать итәм. Әйе, мин Һәм дуслар инде кемнәр күреп өлгермәде безнең
Ananaslı tıkmaş aşısı var iken әле бүген. Birinchi taqir ko'ramiz Oshsu tarixida. Менә күрерсез. Bilasizmi, ishning niyasi improvizator, chunki ul Yunus Ahmadjanov bilan Qurshida yashagan bo'lgan. Bir Yunus Ahmadning oltin bir podyezdda hissiyati tamli har vaqt Niyaz improvizatsiyadan qo'rqmadi ekan. Нәк шулай. To'y bo'ldimi? Ул үлгәндә әлбәттә миңа 9 яшь иде, но ничего, барыбер бик яхшы хәтерлим. Yunus Ahmadna. Ya. Әйдәгез, сөйләшергә менә Милошаның bir тагын кызыклы гына хобби турында ул да булса, Рубин футбол командасының җанатары син беләсеңме? Рубин гына түгел, Акбарс, Рубин. Акбарс, Рубин өчен җанаты. Беләм. Аны бөтенесе беләдер инде. Ник белмәскә? Каян килде ул гына? Чөнки- Мин гомер уйламасам Милоша менә гафу итә менә кем Камал театрында менә син нәкъ менә шу Рубин әйтсә, Акбарс командасының җанатары булырсың дип. Шын. Бер булгаты басак. Әтидән килгән. Әти мине кичкенә вакытта үзе белән стадионга алып йөргән. Ул Үзе итеп торган булган. үзе җанатар, ул авылда вакытта да радиодан тыңлый торган булган футболлар ничек барганын инде, футбол. Футбол уеннарының. Ничек барганын. Үзе уйный мисың? Наил абый. Ул беләсезме, ул уйнаган авылда вакытта бездә стадион бар авылда. Ул анда Лашман авылында бар стадион, зур стадион, бездә мәктәптә бассейнлы Лашман авылында, Чирмешән районында. Шуңа күрә бездә спорт яратучылар бик күп. Әтиләр кичкенә вакытта хәзер дә ул стадион исән, анда балалар футбол уйныйлар. Әти бик футболны яраткан. Мине стадионга үзе белән мин хәтерләмим качан йөрткәнне. Җитәкләп. Мин шунда баскычларда биеп йөргәнмен, хоккейга, футболга. Әни эшләрен эшләсен өчен, мин әнигә кумаучыламыйм, ләкин әти белән шул ук вакытта әти белән аралашам дип. Футболга йөрдем. Хәзер минем ансыз, мин үземне күз алдына да китермим. Мин футболга җылы штаннарымны киеп, апкалар, чөнки хәзер футбол көз көне дә, яз көне дә була. Уйлар инде вакытын. Вакытын. Мин шунда барам, карыйм, минем абонемент, хоккейга да, футболга да. Кем бара син белән әдеге берәр юлдашчы бармы син Камал театрына берәр кеше тагын? Әти белән бара идек без, кызганычка каршы менә былтыр бит инде әти безне югалттык. Без әти белән гел сөйләшеп, аралашып, төннәр буе, кичләр буе шуның турында аралаша идек. Сөйләшә идек. Хәзер бармы сиңа менә? Мин килгәч, Зата баручы дип әйтик. Мин килгәч театрга мәсәлән ирләр әйтәләр, ну нишләде анда? Кая синекләр? Котлыйм сине, хатын-кызлар сорый, нәрсә белән котлыйлар дип инде. Я менә җиңү белән, я сорыйлар ничек? Әсхат абый Хисматов, Илдус Габдрахманов, Фәннур, бөтенесе Алмаз Гараев, бөтенесе миңа, ләкин барган вакытта мин үзем генә барам. Суык, салкын көннәрне үзем генә йөрим. Я достар, әгәр стадионда яисә Бус аренасында Милошаны күрсәгез, берүк аптырамагыз, бу шын Милоша Шәйхетдинов була, яме? Аңа акча дип генә аптырап тормагыз. Шулай. Уңышлар тик быелга безнең Рәхмәт. Акбарсыбызга плей-оффта. Магнитогорский белән хәзер әле беренче. Инде аларны этеп чыгарсыннар да Дип уйлыйм. турнирдан. Мин футбол белән кызыксынам гына. Рубин, алга. Тәнкыйтьтә бала әле менә. Нәрсә бармы? Нәрсә җитми безнең футболга? Курбан бик җитми безгә. Мин дә килешәм. Ишеттегезме? Исур Раисович, яисә кемнәр анда тагын? Кайтарыгыз. Кайтарыгыз. Минем әтинең соңгы сүзе дә иде, без больницага йөргән вакытта. Зинахар Курбан. Инде футбол турында да, хоккей турында бик күңелле сөйләшеп алдык. Театр артистлары белән. Һәм минем сезгә бер бирем бар үземнән дә. Мин сезгә хәзер татар халкының берничә мәкален әйтәм, берничә табышмагын. Мәкалдә булайрак, мәкалнең беренче өлеше миннән, ахыры сездән. Яшьтекме? Берәр мәкаль, берәр табышмагын. Барысы да бу Ашсу өлкәсенә кагылышлы мәкалләр, табышмаклар булачак. Кемнән башлыйбыз дә? Миннән башлайбыз. Мин оста түгел әлбәттә. Так. Халык иҗатында. Синнән узып сөйләргә Менә бу бик мәкаль. Иске Казан ашны Бызмый. Нишли? Дөрес юлда барасың, бозмый, Тәмен байыта. Менә тәмлерәк Итә. Бу тәмлерәк пешерә. Молодец. Шул тирәдә иске Казан ашты тәмлерәк пешерә. Кишәсендер дип сүзләр белән. Әлбәттә. Синеке дә Казан турында булачак. Казандагы хәлләрне кем яхшырак белә ди? Әйсәң бер сүзне кил. Мәскәүләр яхшырак белә. Юк, әйдә хәзер менә Казанны алыйк. Мәскәүләр белми шу. Казандагы хәлләрне кем белә? Казандагы хәлләрне. Менә мондый Казандагы хәлләрне, шун аста торган Казандагы хәлләрне кем яхшырак белә? Кашык. Половник. Менә. Половник. Шумеш. Шумеш. Татар халык мәкале. Әйдә табышмакны синнән башлыйбыз инде.
Сары куйлар суга батты, шишинде дә калыкты ди. Сары куйлар суга батты, шишинде дә калыкты. Нәрсәне атасын алып битем, аннан шишине дә Шүпре. гадәттә теге майда була инде аларны. Атасын куйлар кичкенәгә. Куй дип син аңлама инде зур итеп. Бер нәрсә уйлыйсың шуны? Шүпредер? Йомырка, так. Йомырка. Тагын нәрсә бар? Сары чөнки илан арасың матурлан. Шүпре дейм, дрожжи. Юк, юк. Менә майга атасын да шишлап торып кабарып чыга. Пәремеш. Якын. Камыр. Якын. Камыр. Тагын менә алар куйлар алар бик күп. Ну пәрем. Барусақ. Молодец. Әйе. Менә бала кара. Оқыган кеше. Әйе. Оқыган. Яра. Алдагысын белмәстер дип уйлыйм. Тик табышмак аңа авыррагын калдырдык. Миш алдында төпсез итек. Миш башында. Миш алдында алдында. төпсез итек. Миш алдында төпсез итек ята. Ул итекне кулланалар әле ул төпсез итекне. Бигрәк тә хәқиқат кулланмыйлар инде. Авылларда бардыр әле. Ятлар табигать кышагында менә бакчада кулланырга яратар ул төпсез итекне. Тик миш алдында ятадыр ул Сыскыч күмер сыскыч. төпсез итек. Ул ни? Самавырга самовар куя. Беренче рәкмәт. Самовар. Шәй ишәргә ярата бит. Чәй эчәргә. Шуңа күрә язып түгел. Самовар морҗасы шәй Әйе. дигәннән. Ишеткәнем сезнең бүлмәне анда бик кызыклы исем тапканнар икән сезнең бүлмәгә дип менә. Безнең Әйтәле. бүлмәдә барлык артистлар да чәй эчәргә җыелалар. Һәм аларның бүлмәсен Чәйхана дип атыйлар. Мине атыйлар Метр апа дип. Метрапа ни өчен? Метр апа, чөнки мин төпченеп, кем ничек чәйне сал. Үзем салам күбрәк чәйне инде. Әгәр дә миңа әйтсәләр, үзем салам, юк, үзем салам, хәзер мин аны әзерлим дим. Бөтен үләннәрен салып, чәйләрне кайнатып, свежий, иң хәзер генә пешкән чәй булырга тиеш. Суы шишмә суы гына булырга тиеш. Шуннан соң бергәләшеп, сөйләшеп чәй эчәбез без. Егетләр, кызлар рәхәтләнеп төрле вареньелар белән, төрле җимешләр белән, кемдер пирог пешереп. Ой, кайчан була ул хәл менә миндә бер Менә китим әле чәйгә. спектакльгә килгәч, безгә чәй, Яшь безнең йөрәкләргә, бүлмәгә, иртәгә. яшь йөрәкләргә. Бездә кызлар күп, кызлар, җегетләр бергә чәй эчәбез. Килегез безгә. Спектакль алдыннан буламы ул? Ул була менә нинди, аның бер сыры бар. Мәсәлән, Зәңгәршәлдә кызлар, егетләр беренче пәрдәдә. Егетләрдә урман сәхнәсе бар. Урман сәхнәсендә кызлар җыелышып чәйләр эчеп утыралар безнең бүлмәдә. Бүлмәдә. Әйе. Спектакль барганда. Барганда. Чөнки урман сәхнәсе ул бик зур җегетләр генә. Аннары егетләр чыгалар да биеп әйтәләр: "Кызлар, әйдәгез тизрәк чәй. Без аларның чыккан җиренә чәй әзерләп куябыз." Менә спектакльдә шундый урыннар була, сәхнәләре бар икән алайса. Без бергәләшеп чәй эчәбез. Репетиция вакытларында, буш вакыт булганда, гастрольләрдә бергә чәй эчәбез. Бер-беребезнең бүлмәгә кунакка йөреп чәйләр эчәбез. Әйбәт. Әйбәт. Әйе. Мартур күренеш. Инде шундый менә җылы мөнәсәбәтләр, дустана мөнәсәбәтләр инде һәр вакыт булсын сезнең театрыгызда. Амин, шулай булсын. Булдымы? Вак булдымы бу? Вок түгел, кари. Нишлисең? Менә син ник үзгәртәсең ризыкны. Ни өчен вак булып чыкмады бу? Чөнки табасы вокныкы түгел. Аның үз тегене бар. Ул Махсус таба. махсус таба, шундый ул бик Тирән, бик зур. Анда бик күп май салалар шәм. май. Теләсәң инде әйе, сулы хәтта кыярны да, хәтта помидорны да анда кыздырып була әйе. Бик тәме аның үзгә. Ләкин булып чыкмады, ничего. Ярар. Аның урынына кари булды. Булай бик тәмле күренә, әле йомырка салганда күрдем мин сине. Әйе, йомырка да салдым монда, кайбер специялар. Хәзер менә монда без аны чыгарабыз. Вак шайтыр башыгызмы? Вок түгел ич бу кари. Кари. Мин гомумән мин фьюжн ишеткәнегез бардыр? Фьюжн турында. Фьюжн кухнясы. Ул Әйе. Бар. төрле милләтнең теге кухняларны бергә. Fusion мин беләм ул киләчәк дигәнне аңлата түгелме? Юк, фьючи киләчәк. Фьючи киләчәк. А фьюжн ул менә нәкъ мин әйткән нәрсә. Яхшы, сәүзәләр. Мәсәлән, Fusion барда бар икән аласың да борщ белән мәсәлән суши ашыйсың һәм пәрәмәч. Ну, фьюжн була. Без бит дөнья кешеләре. Без бит Теге туры килмәгән кебегрәк. Әйе. Берничә ризыкны әйе. туры китереп ашыйсың, шулаймы? Без гастрольләргә бит инде гел барабыз. Чит илләргә дә, башка шәһәрләргә дә. Шунда безгә бик кызыклы, менә кем нинди ризыклар куллана. Әйе, кем чөнки нәрсә халыкның ашый. культурасы кухня ашы аркылы бик Аша Мин билгеле. дәгәлем сезгә чит төбәкләргә баргач, Ох. ничек монда спектакль уйныйлар, театр уйныйлар, Ансы да шунда бар. карап җыялар.
Монда ничек ашыйлар икән? Юк, әлбәттә, һәрбер гастрольдә без башка спектакль менә Мәскәүдә гастроль булган вакытта, буш көн булганда без барыбыз да Барасызмы сөйләшә. театрга? Әлбәттә, менә буш булуга, көн булуга, шуннан да сыра китәбез спектакль карарга. Мин бу юлы да 3 спектакль карап кайттым. Яни шиканда. Һәм Мәскәү инде. Нәрсәне карадым? мин кызганычка каршы бу юлы менә Бутусовка да, Богомоловка да эләгә алмадым. Чөнки минем ул көнне спектакльләрем, ләкин үзем башка кешеләрне җибәрдем, барыгыз инде шунарга. Минем өчен булса да карап. Минем өчен дә Видеога, карагыз. телефонга булса да төшереп кайтыгыз, берәр өзегем дип. Үзем карадым Райкинның шул «Все оттенки голубого». Хороший спектакль. Мин дә карадым, мин аны яратып карадым, рәхәтләнеп. Аннарысын театр нацияда карадым, спектакль Миронов белән инде карадым. Гамлетны? Юк, кызганычка каршы әйтәм бит, мин андый ниләргә эләгә алмадым. Нәрсәне карадың? Шукшынны? Гедде Габлерны? Нет, мин карадым Фигра. Фигра, күрмәдем. Аш бүлмәсеннән инде театр, Юк, әлбәттә без дөньясына. театрларны да карыйбыз, Әлбәттә, ләкин музейлар, театрлар. ашарга да кирәк бит. Чит илдә. Чит Ул да төбәктә. безнең өчен кызык. Сугыш белән ди. Сугыш белән ашау мәсьәләсе, расписание. Мәсәлән, мин Пекинда гомумән ашый алмадым. Мин яшел чәй эчеп, яшел чәй һәм кабык. Әйе. Ну, минем өчен түгел. Минем өчен түгел, мин аны ашый алмадым. Минем өчен түгел. Ул начар әйбер дигән сүз түгел, но. Сез менә шундый күңелле без хәтта рекламада китә алмыйбыз. Инде тагын бер кат әйтик әле безнең спонсорларыбыз хакында. Әлеге аш бүлмәсе белән безне Центр мебели кибете тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты да кулай бәягә журналистлар урамы 56-нчы йортта урнашкан Центр мебели кибетендә. Шулай ук әлеге матур эшләнмәләрне безгә Индиго компаниясе килеп урнаштырды. Индиго компаниясе оригиналь фартуклар һәм элмә тохталар ясыйлар. Аш бүлмәсенә һәрвакыт керәсегез килеп торсын өчен Индиго компаниясенә мөрәҗәгать итегез. Хәзер без инде кичәбез белән рекламадан соң кирип әлеге ризыкларыбызга да дегустация ясарбыз, Алла бирсә. Туктатып. Бик зур бер сер шишәм. Әйе. Дегустатор ролендә бүген үзем булачакмын. О! Каршылыгыз. Атказанган дегустатор булырмын. Мин хәзергә дуслар тәмле көрәштә реклама. Булдаганнар бармы силәдә? Гел. Ха? Гел алдылар менә. Я, ниләр белән сөйлисез? Хуҗабикә. Менә бу тавык ананас белән һәм Син дә ананас белән. Вәгъдә ителгәнчә бүген тәмле көрәштә белгеч ролендә, дегустатор ролендә үзем булачакмын һәм инде бу мизгелләрне мин көттем, зарыгып, аппетит уянды. Я ашарга әзер. Традиция буенча Нияз бик җитдиләнде әле. Бик күп сөйләгән иде. Булай да җитди. Һәрвакыт җитди. Шундыймы һәрвакыт? Нияз без Беренче апрельдә айруша. Беренче. Алдаганнар бармы силәдә? Гел. Ха? Гел алдылар менә. Самими бит. Мин шундый самими yaşamağansın, конечно. Мин шундый. Бер дә теге тыкмачлы ананасты тыкмач ашаганыгыз бар идеме? Сезнең һәм синең. Шәрык һәм Гавай стилендә. Минем юк. Хәми ананасын эзли. Кари кишере белән. Нәрсәне куйгансыз, шуннан пешердем. Мин ананасын таптым. Рәхимет, каукар. Куркам. Шу пасычып карыйм әле. Тәмле булырга теләшмәбез. Ярар. Бу тапшырыны ул яратты дип истә калдырырсыз. Шаяртам әлбәттә. Ул 1 апрель бит. Булган бу. Милоша, хәтта бераз тәмле дип әйтеп була. Мин дә шулай дип уйлыйм. Ну, ананасын тәме калма, ананас үзе бер тавык итенә ашап калган хәзер. Нидер бер яисә гөмбә кебек була бит, менә гөмбәне тәме бирә дә ул ашкаймы? Үзе тәмен чыгара, гөмбә булып кала. Тәмен ашка. Миндә дә бу чиракта ананас ашын дисәк тәмен ашка биргән. Ашарлык. Бик кызыклы ризык. Миңа калса нишәп булмаска тиеш бездә андый ризык. Иң мөһиме оригиналь. Оригиналь, әйе. Аның рецепты монда гына туды. Менә булды. Рецепты бу. Мин уже ап килгән рецепты белән килмәдем. Сез куйган ризыкларны ясадым. Нәрсә башта вок булырга тиеш иде. Баштан вок булырга тиеш иде. Аннары кари. Әверде. Инде иң ахырында шаурма килеп чыкты. Шаурма булып чыкты. Каридан. Каридан. О. Монда тавык ите дә бармы? Тавык ите. Сыр Сыр да бармы? да бар.
Şişede. Pomidori pişken. Так, қайын ашап қарам. Құлданты башларым неме? Evet. Шаурма. Сметана алсам жарай ма? Anda var biraz. Tağın sağ ol. Меңа көбірек керек. Бұл біраз ғана нерек. Біздері острый. Şurada uğradı çiğir. Әйбәт. Салфетка да болса. Birim. Bizimle de әйбәт болар ие. Рахмет. Рахмет. Шаурма әйбәт болған. Бишле. Мен әлтағын өзінің фикірімді айтермін. Башта ikisini de ризықларын қойып қарас кеттік Милоша янына. Сәнмісіз, хош келдіңіз. Исән, Аллаға шүкір. Я, нелер белән сөйлейсіз? Хуҗабикә. Менә бу тавык ананас белән һәм Син дә ананас белән. минем дә нәрсә бирдегез? Ананас белән һәм шул тавык янына менә шундый салат. Отыр брат. Бу теге кино канделаки. Киноканделаки и аның янына соус. Чесночный соус. Сарымсаклы соус. Тауықтан башлама, тауықтан башлый хәлем. Термин тауыкны көттем әле зарыгып. Антиңдә күптән түгел генә бер шаурма килгән. Сезнеке икенче күреп торам. Гадәттә бу яратам. Кайдан киңәштерегез миңа? Менә кай җирегез үзегез кай җирегез яратасыз? Миңа калса ир кеше үзе кисәргә тиеш. Кай жир үзе карый. Быты миңа карый инде гадәттә мин үзем чагынасам жарыймы? Мин бут эшләрен бик яратам инде аны. Мин хәтта бер кадәрмәндә китә шарат иш күрәсең бик җайлы гына. Так, хәзер бер элекшен кисеп алабыз аны. Миңа калса пешкән. Кисеп шаурма булып чыга бит бу. Тавык белән. Бергә ашарга мәллә? Менә шулай итеп ул шундый була. Ул үзеңә калып карыйсыз. Пешкән нияз? Пешкәндер дә тәмлеме соң? Тәмле, бик тәмле булган бу. Тузы җитәме? Тузы да җитә, урында барысы да. Аның янына курыккансың. ананас та кушып карасаң. Ананасы да бик тәмле. Ананасы да бар, анасын алыр үзеңдә. Дөгегә кушсаң, ананасын дөге белән дә бергә ашасаң. Димәк, дөге аерым пешерәсең дә, гарнир буларак нишләп инде ананасын бутыйсың, беркем кушасың. Хоп. Киттек, әйдәгез. Бутерброд. Бу нәрсә бу? Бездәге рулетка. Рулет. Бик кызыклы рецепт буенча әзерләнде шулай әлеге рулет. Бу җиңел генә, ләкин менә балалар әгәр дә яратмый икән үләннәр ашарга. Шуны кушып әгәр дә ашатсаңлар бик. Аны мана башаргамы бу? Булай, менә шулай. Сизеп торам ниязында калып карыйсы килә. Тавыкны да, рулетны да. Сарымсаклы бит бу. Сарымсаклы соус белән. Шундый җиңел. Җиңел. Язгы чәйме? Мин үзем шундый. Һәм энергия да бирүчән, чөнки составында сыр да бар. Һәм үләннәр менә шундый. Энергетик үләннәр дип әйтик. Рәхмәт, тәмле булган, уртага басам, хәзер әйтәм фикеремне. Я, инде нәтиҗә шулайрак чыгарын, башта әйтеп узыйм, аш пешкән. Миңа калса кызыклы тәм бар. Тәмле. Елмай әле бераз. Бигрәк тә синең менә бу ашыннан да бигрәк менә бу шаурма ашады миңа. Бик тәмле, үзенчәлекле, кызыклы тәмләткечләр кулландым дисәң, нинди генә тәмләткеч кулламады, нәрсә бар шуны тутырды барысында. Ләкин бик кызыклы килеп чыкты. Иратларга ашый торган шундый ашкыл тәмләтеге ашырак тәм бар. Без аны ашы дип тәрҗемә итәбез, острыны менә шулайрак. Бишле, минемчә, бишле куйырлык, инде җигет кешеләр шулай итеп эшләгән, эшлә уравыш бит әле җирләп пешеп, шул барысында. Әкрен генә түгел, бик оста башкарды ул эшне. Рәвешен китерә белде. Милоша, син дә тавык. Бик кызыклы рецепт, әллә ни авыр да түгел, җиңел. Иң мөһиме пешеп чыккан вакытында һәм рулет шулай бик кызыклы рецепт. Менә бу рулетны мин шулай киңәштердем. Безнең фитнес белән шөгыльләнүчеләргә бераздан шул вакытта теге диета турында уйлаучыларга яз көне күбрәк ясарга җайлы, рәхәт тә тиздә. Шуңа мин монда сезнең ризыкларыгыз пешкән. Ниндидер бер катлаулык буенча әйтә алмыйм, кайсыгызны катлырак булды, кайсыгыздыр булайрак булды. Шуңа мин бик теләп, бик рәхәтләнеп сезгә тигезлек билгесе куйым әле, икегезне дә җиңдерим әле бүген. Икегезгә дә бишле. Рәхмәт. Икегезгә дә бишле ризыкларыгыз, чөнки икегезне дә пешкән, мин бәйләнерлек урын тапмадым. Таба алмадым менә.
Рәхмәт. Бәлкем бәйләнеп караган да булар име? Юк, менә булмады шуңа. Тәнкыйтьләмәдегез инде. Юк, миңа бик ошады. Сез белән аралашу, менә сөйләшү. Кемдер бит безнең күп кеше килә, кемдер сөйләшә, эше туктала шул вакыт. Сөйли, эше мен чик. Алай булдырады бу. Бездә яисә эшләр, сөйли алмыйлар. Токлар. Бүген барысы бергә үрелеп барды. Бик күңелле булды, әйтәм бит үземә бик рәхәт булды. Инде безнең тамашачыларыбызга ошагандыр. Шуңа без инде тапшырыбызның спонсорына да, генераль спонсорыннан Кукмара металл завод заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге табаларны, шәп табаларны сезгә бүләк итәбез. Милуша. Рәхмәт. 18 мартлар белән дияме? Рәхмәт. Якынлаша 7 ноябрь белән. Якынлашып килешә 9 май. Рәхмәт. Яисә космонавтика көне белән. Рәхмәт, бик зур. Кукмара сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Һәм рәсми әлеге сезнең табаларның эслеге шундый мәрмәр эслек, яңа инновацион шундый. Поверхность дип әйтәбез, диме? Андый табаларда ризыклар тәмлерәк пешә, аларны чистарту да җиңел. Һәм ул әйтәм бит сезгә яңа кулинар шедеврлар булдырырга да ярдәм итә. Я, зур рәхмәт. Тагын бер кат инде сезгә мөмкинлек безнең тамашачыларыбызга тагын 1-2 минут яисә берәр минут яисә бер 2-3 теләк әйтеп алырга. Рәхмәтегез, театрга чакырыгыз. Кем башлый? Мин башлыйммы? Әйдә мин. Тамашачыларга ни әйтәсез? Кадерле тамашачылар, рәхәтләнеп, ашны пешерегез, театрларга җирегез. Безнең театрга аеруча игътибарлы булыгыз. Без быел берничә яңа спектакльләрне чыгарабыз, яңа премьералар була. Һәр вакыттагыча без аларны сезнең өчен куябыз, кызык булыр өчен. Һәм өметләнәбез, сез безгә җирешәксез дип, килерсез дип. Менә шуны Безгә спектакльләрне суытмассыз дип. Юктыр, дип уйлыйм. Әйе. Ләкин әлегә дә заллар тулы, киләчәктә дә шулай булыр дип өметләнәбез. Ышанабыз сезгә, килегез. Милуша. Шунаиловна. 1 апрель көнне булгач, елмайыгыз, көлегез, шаярып яшәгез, бер-берегез белән аралашыгыз. Чәй эчкән вакытта өстәл янагыз да гел иптәшләрегез, дусларыгыз, якыннарыгыз булсын. Шулар белән сүзегез бетмәсен. Һәм шулай ук театрга килегез, без сезне көтеп калабыз. Зур рәхмәт. Инде мин дә килермен, Алла бирсә менә вакытта әйтте бит. Иртәгә. Әйе, театрларга. Үземнең 20-дән 20 кеше торган гаилә белән. Я. Я телеканалда алып киләбез әле. Көтеп калабыз тагын бер кат безгә кунакка. Бик күңелле, бик рәхәт булды, бик җиңел булды, бик тәмле булды. Программасы да, дуслар, тәмле яшәгез, тәмле ашагыз, тәмле көрәшне TMTV телеканалыннан һәр даим күзәтеп барыгыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз.